Таба дулкыннары телевидениесында жырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Теләші районы Казаклар ауылында яшәүче Аскарова Ландыш Илгиз кызының бүген 23 февральдә туган көне. Кадерле кызыбыз, сине юбилейың белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, озын гомер, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыгызның игелекләрен күреп, кияүбез Ришат белән бәхетле гомер кичерүегезне телибез. Сине без нәкъ шушы көнне алып кайткан идек. Сине күргәч беренче кат без шаккаткан идек. Син безгә әйтерсеңлә, күктән иңдең кызым. Син безгә күпме шатлык алып килдең кызым. Туган көнең хөрмәтенә карлар ява бүген. Якты булсын гомерләрең, аяз булсын күгең. Киләчәгең матур булсын, гомер юлың озын. Син бит безнең барыбызның бик яраткан кызы. Гомер буе яшә безнең яратканны белеп, башкалар да яратсыннар. Без яраткан кебек. Син бәхеткә бик тә лаек, бәхетле бул балам. Бәхетләрнең иң зурысын тели ата-анаң. Тулы бәхетегез кителмичә, мәхәббәтегез сүрелмичә, кияүбез Ришат белән, Ясминә белән Язгөлне тигез канатлы итеп үстереп, Кода белән Кодагыйны картлык көннәрендә хөрмәт итеп, туганнарыгызны гел шулай зурлап, күршеләрегез белән тату итеп яшәгез. Сине бик тә яратып, бабаң Мәхмүд, әтиең Илгиз, әниең Гөлзия, энең Азат, киленебез Фәния һәм барлык туганнар дип нокта куела. Әлеге тәбрикләү сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз. Җиләкле аланда ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сездек бар итәгендә. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләге. Бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Җиләкле алам, җиләккә барам, яңгырга калам. Яшенегә калам, яшенле яңгырлар кебек балам дип янам. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам теләге, бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләге, бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Җиләкле алан, ям җиләкләре, ям чәчәкләре, күбәләкләре, тормыш юлында тайпылмасыннар, күбәләк кебек кенәләре. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам теләге, бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләге, бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Бала шакларым, җиләк шакларым, әти кулында
Бақытлы булсыннар балалар тормыш юлында. Баланы җиләкле, нигә үзелгән шулай бала йөрәкне. Баламы теләгем, бәхет кәйләрегез булсын, баланы җиләге. Баламы теләгем, бәхет кәйләрегез булсын, баланы җиләге. Бәхет кәйләрегез булсын, баланы җиләге. Бәхет кәйләрегез булсын, баланы җиләге. Тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, чираттагы тәбрикләү хатын укуга күчәбез. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре. Бүген безнең өчен олы бәйрәм. Байлар сабасында яшәүче кадерле әниебез һәм яраткан әбиебез Димөхәмәтова Диләфрүз Зәкәрия кызының 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтәбез. Газиз кешебезне бәйрәме белән тәбрикләп, күңел түрендәге изге теләкләребезне сезнең дулкыннар аша ирештерәсебез килә. Әниебез ул безнең бердән-бер иң җылы, якты кояшыбыз. Ул әтиебез Фәнис белән безне 2 балаларын үстергән, аякка бастырган, олы тормыш юлына озаткан, борчылган, бик күп сөенечләр һәм борчулар кичергән гаҗәеп сабыр кеше. Ул үзе нинди генә хәлдә булса да, безгә һәр көнне күңел җылысын бирүче, киләчәккә өмет уятучы һәм таяныч булучы зур үрнәк. Ул бар туганнарын, балаларын, кияү, киленен, оныкларын бер түгәрәк өстәл янына туплаучы, бик кунакчыл, һәрвакыт ачык йөзле һәм бик тәмле ашлар әзерләүче уңган әни һәм әби. Ул авыр вакытларында һәр кешегә дә күңел юатырлык җылы сүз таба белүче, һәрвакыт акыллы киңәшләр бирүче һәм ярдәм кулы сузучы яхшы сердәш һәм оста психолог. Ул гомеренең уртасында да яшь, сикемле булып кала алган, барлык авырлыкларны елмаеп һәм җырлап җиңүче гап-гади хатын-кыз. Һәм иң мөһиме, ул җир йөзендәге иң яхшы, иң күркәм әни һәм әби. Кадерле без, әниебез, сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, саулык, сәламәтлек телибез. Алдагы тормышыңда да һаман шулай көчле рухлы, ярдәмчел, изге күңелле, юмарт, гадел булып кал. Инде үзебез әти, әни булып балалар үстерсәк тә, бүген дә сезнең ярдәмнән башка яши алмыйбыз. Яңа йорт җиткергәндә дә, балалар тәрбияләргә дә, көндәлек киңәш табышка да әти, әни кирәк. Ходай сезгә озын гомер, бәхетле, тигез картлык насип итсен иде. Әниебез Диләфрүз бер туганнары эчендә иң кадерле апа, сеңел булып яши. Алар тормышта авырлыклар булса да, шатлыклары булса да, апалары янына киләләр. Чөнки әниебез кешенең шатлыгына чын күңелдән сөенә белә. Авырлыклар килгәндә төпле фикере, акыллы киңәше белән ярдәм итә, тынычландыра ала. Шушы сыйфатлары өчен аны күрше-күләннәр, барлык дус, туганнар да үз итәләр. Аның тормышы, яшәү рәвеше безнең өчен зур үрнәк булып тора. Безнең әниебез бик нечкә күңелле, хисле кеше. Ул сәнгатьне бик ярата. Сәхнәләрдә нәфис сүз сөйләп тә чыгыш ясый. Әтиебез Фәнис белән бергәләп, әти гармунда уйнап, әни җырлап, алар бик еш сәхнә түрләрен бизиләр. Киләчәктә дә безгә терәк булып, әтиебез белән тигезлектә, гел шулай парлашып, җырлап, бәхетле озын гомер кичерергә насыйп булсын сезгә. Һәр вакытта булдың инең яме, авыр чакта безгә син терәк. Узак яшә, һәр чак сәламәт бул, син бит әни безгә бик кирәк. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Әле һаман без дип яшисез сез, күптән инде зурлар үзебез. 5 оныгыгыз үсеп килә, 5 малай, 5 бөркетегез. Оныкларның туенда да булсын урыныгыз түрдә, гомер атыгыз арымыйча 100-гә кадәр торсын үрдә.
Biz әле бик күп еллар әти-әни диеп дәшик, балалар һәм оныклар белән бергәләшеп, гөрләп яшик. Иң изге теләкләрен җиткерүче балаларың Алмаз, Айгел, Алсу, Руслан, оныкларың Ислам, Булат, Алим, Самир һәм Бәхтияр. Бу теләкләргә барлык туганнар һәм кода-кодагыйларың да кушыла дип нокта куела. Саба Дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә сезне чын күңелдән 60 яшьлек юбилейгыз белән тәбрик итәм. Озын гомер, бәхет, шатлык телибез сезгә. Türkiye'nin telerinde әти-әни бар шилек. Тұрмыш алып барганнарда, баламы дейіп yanганнарда, ikisi бірге керек. Müldüreme şileklere, әлі бар yürekleri. Әни yanında әти бар, әти yanında әни. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Kuşlarday sayraşıp üstük ömür kiyini tegizide. Şaypalamadı bar şilekler, bir yıldan bir adımda atlauga ikigizide. Müldüreme şilekler, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında eni. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Yaşamadıgız da bitsiz 58 düşün. İndi yaşasagiz idi uçurgan kuşlarıgızның toyup ihtibar kışın. Müldüreme şilekleri, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında eni. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Tügülmesinin par şilekler, tügülgen tuğut bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şapta kebük değil biz şılıp bulmaz. Müldüreme şilekler, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında eni. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Birsini Xuday jəlləmey. Birsini Xuday jəlləmey. Hürmetli televizor караучылар, шуның белән җырлы бүләк тапшыруы да ахырына якынлашты. Бүген ватанны саклаучылар көне билгеләп үтелә. Иңнәренә погон таккан хәрбиләребезнең генә түгел, ил, ватан, бурыч дигән сүзләргә битараф булмаган ир-егетләрнең бәйрәме бу. Чын күңелдән сезне котлыйбыз. Тыныч күк йөзе, нык сәламәтлек, уңышлар, оптимизм һәм алдагы көнгә ышаныч теләп сезнең белән саубуллашабыз.